Сегодня мы обсуждаем аддитивные технологии. Бүгін иқтисад һәм сәнәгать тармагындагы мөһим бурычларның берсе аддитив технологиялар үсеше. Бу тармак көннән-көн алга бара дип белгечләр. Аддитив технология бик югары технология, бик безнең экономика өчен бик мөһим. Бөтен нәрсәне эшләргә була. Бөтен нәрсәне башладым сезнең микрофоннан, хәзер уже биналар цилләрендә, медицинада, промышленностьта, бөтен җирдә аддитив технологиялар керә. Шуңа күрә безгә бераз тизрәк аны эшләргә кирәк. Шуңа утырышка Россиянең әлеге юнәлештә эшләүче тәҗрибәле белгечләре чакырыла. Мәскәүнең Руссат оешмасы авиация, космонавтика һәм атом сәнәгате өчен катлаулы детальләр ясый. Күптән түгел лазер ярдәмендә катламлап зур күләмле эшләнмәләр җитештерә башлаганнар. Мы напечатали фрагмент выгородки. Уң якта гамәлдәге фрагмент ул 4 метр диаметрлы 36 тонналы. Аның өчен 88 тонна металл алынган иде. Димәк 50 тонна металл чүбе кала. Аддитив юл белән эшләгәндә 38 тонна металл җитә. 2 тоннасы гына чүп буларак кала. Хәзер без ясаган фрагментны сыныйлар. Санкт-Петербургның Диңгез техник университеты галимнәре металл эшләнмәләрне лазер ярдәмендә булдыру мөмкинлеге турында сөйләде. Шул рәвешле моңа кадәр чит илләрдән кертелгән теләсә кайсы катлаулы детальне үзебездә ясап була диләр. Поскольку мы создаем материал прямо в ходе технологического процесса. Эшләнмәләрне төрле материалдан төрле җирләрдә ясау мөмкинлеге бар. Мисал өчен титан белән корычны эретеп ябыштырырга ярамый, ә без аларны катламлап, тоташтырып үстерә алабыз. Очень интересные вопросы вы решаете. Обязательно в рамках наших маршрутов по Питеру посетим ваш университет. И, конечно, постараемся воплотить ваши разработки на предприятиях нашей республики. Дөньяның аддитив технологиялар базарындагы товар әйләнеше 2030 елга 72 миллиард долларга җитәчәк дип белгечләр. Бу алымның Татарстан сәнәгате өчен дә өстенлекләре күп. Әйтик, конструкцияләрне камилләштерергә мөмкинлек бирә, җитештерү чыгымнары һәм эш вакыты кими. Самое главное, у нас сегодня очень интересные темы, очень перспективные, что нам очень серьезно надо осмыслить все эти возможности. Рөстәм Миңнеханов куйган бурычларның тагын берсе аддитив технологияләргә багышланган форумга әзерлек. Ул быел ноябрьдә Казанда узачак. Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәитова, Яңа гасыр каналы.